Сабантуй Салуу исеменә 8 кыз дәгъва кыла. Барысы да чын мәгънәдә салулар, өстәвенә уңганнар һәм булганнар да. Үзем турында сүзем, әлеге номинациядә конкурсантлар үз-үзләренең визит карточкаларын тәкъдим иттеләр. Һәркем бирегә креатив якын килде. Үзе турында сөйләде, шөгыльләрен күрсәтте. Нурлатта безнең иң шибәр, иң оста кызны да сайлыйлар. Һәм бу безнең өчен бик дәрәҗәле. Махсус жюри кызларның киемнәрен дә бәяләде. Өй эше, татар милли ашлары әзерләү, кыш теле, пирог, гөбәдия, кызлар әлеге биремнәрендә бер дигән итеп башкарып чыкты. Алай гына да түгел, рецептлар белән дә бүлеште. Кыш теле генә димәгез. Эш киңерәк йомыркадан башланып китте. Бердән генә дә түгел, 5тән. Чараның инициаторлары Бөтендөнья татар конгрессының һәм Ак Калфак иҗтимагый оешмасының Нурлат җирле бүлекчәләре. Милләтебезнең нигезе гаилә. Гаиләнең нигезе хатын-кыз бит. Әлеге бәйге Сабантуй Салуу без инде моны күрәбез, зур иттереп күрәбез. Без инде бу Сабантуйны ябләндерер, үзебезнең милләтләшләрне тагында якынлаштырыр, берләштерер, бер-беребезне күрер, без танырбыз да, яңа матур кызлар, матур ханнарыбызны ачыр дип күз алдында тотабыз. Сойлап алу туры артта, монда җиңелүчеләр юк. Сабантуй гүзәле исеме бәйрәмнең махсус мәйданчыгында узачак бәйгедә мәгълүм булачак.